Белмим, минем шигырьләрне укыйлар, мәсәлән. Балалар да укый, яшьләр дә. Өлкәннәрне әйтеп тә тормыйм инде. Бу инде мактану түгел, чынлап та минем шигырьләрне менә укучыларның күп икәнен беләм. Хәтта җитди генә кешеләр минем шигырьләремне яттан сөйләгәннәрен үземә сөйләп күрсәткәннәре бар. Ә инде башкаларга килгәндә, без ниндидер бер инерция ярдәмендә сөйләшергә яратабыз. Менә яшьләр шигырь укымый дип. Мәсәлән, балалар. Балалар бакчасы, мәктәп, студент еллары. Аларны мәҗбүри укыталар. Төрле чараларга, бәйрәмнәргә, менә минем оныкларым бар. Менә әле кичә генә әнисенең заказы белән мин аңа шигырь язып бирдем. Ул беренче класс укучысы. Әнисенә багышлап. Алар аны укыячак. Ул шигырь аның гомер буена калачак. Ул аны бервакытта да онытмаячак. Мәктәптә дә шулай. Татар теле әдәбияты укытучысы нинди, аның укучылары да шундый. Әгәр балага, укучыга, малайларга, кызларга мәхәббәт уята ала икән, ул балалар укыйлар. Менә йөргәндә, очрашканда миңа һәрвакыт килеп әйтәләр, менә Роберт агай, без синең шигырьләрне укып үстек дип. Минем балалар шигырьләрен укыган укучылар, алар үскәч тә минем лирикамны, өлкәннәр өчен язган шигырьләремне, әлбәттә, укыйлардыр дип ышанам мин. Менә хәзер бүген дә болай мәсәлән булачак, менә бу яңа буын җыеннары. Хәзерге заман шигърияте турында нәрсә әйтер идегез, менә ничек язалар хәзерге яшь шагыйрьләр? Нинди темаларга язалар, тема сайлыгы күренмиме, менә ничек уйлыйсыз? Ул инде Шигърияткә, әдәбияткә дулкын булып килү гадәткә кергән. Мәсәлән, 60 нчы елларда Фәйзуллиннар, Гаташлар, Ринат Харислар буыны килеп керде. Ул шулай ук юктан гына түгел, ул бөтен Союзда шундый бер халәт иде. Әйтик, Евтушенколар, Вознесенскийлар, алар 60 нчы елларда килеп керделәр. Ул безнекеләргә дә күчте, әлбәттә. Һәм аннары инде озак бармады. Барыбер Мөдәррисләр, Зөлфәтләр икенчерәк шигърияткә килеп керделәр. Дөресрәге, элекке шигърияткә кире кайттылар. Менә шуннан соң күпмедер бер тынлык булып алды. Ну, менә соңгы бер 10-15 елда бер буын калкып чыкты. Ул Казан дәүләт университеты студентлары, аннары педагогика институты, менә шушылар белән бергәләп. Хәзер инде алар шактый формалашып, шактый үз тавышларын укучыларга җиткергән буын. Мин инде аларны исемләп атап тормыйм, алар шактый күбәйде хәзер. Алар шактый кызык язалар, мин укыган кадәресе, әлбәттә. Иң мөһиме, алар Язганнарын кызык итеп укый беләләр. Минем һаман шул Евтушенколар, Вознесенскийлар, Мөдәррисләр, Зөлфәтләр искә төшә, нәкъ менә шул. Бу, миңа калса, начар түгел, һәркем үзенчә укый. Бу шигъриятне укучыга җиткерүнең бер алымы, формасы. Ансы да булырга тиеш. Чөнки шигыреңне яздың да бетте, укысалар укырлар, укымасалар юк дигән андый битараф караш шагыйрьдә булмаска тиеш. Ул үзенең менә авыл хуҗалыгы эшчәннәре үзләренең продукциясен ничек җиткерергә тырышалар хезмәтчәннәргә, шагыйрьләр, язучылар да үзләренең продукциясен димен инде мин тупас итеп әйтәм, шигырьләрен, китапларын укучыга җиткерергә тырышырга тиешләр һәм төрле формаларын кулланырга тиешләр алар. Шигырьләрне җиткерүдә нинди дә булса кыенлыклар юкмы? Менә хәзер бит инде бөтен төрле базар мөнәсәбәтләре бөтен җирдә, инде дәүләт монда катнашмый дип әйтерлек. Беләсезме, без традицион фикер йөртергә яратабыз бит инде. Беренче карашка чынлап та менә без чыгара торган кәгазь китапларны халыкка җиткерү авырлашты. Совет заманындагы система югалды, яңасын уйлап таба алмадык. Бәлки тапкан да булыр идек, ләкин аны кирәксенмиләр. Җитәкчеләр дә кирәксенмиләр, эшмәкәрләр дә кирәксенмиләр. Аннан әллә ни файда, табыш алмабыз дип куркалардыр дип уйлыйм инде мин. Шуңа күрә инде монда, әлбәттә, китапны кем чыгара, Алар тырышырга тиеш укучыга җиткерергә китапларын, шигырьләрен. Аннары инде тагын мин инде бу очракта яшьләрчәрәк фикер йөртәм. Интернет заманы, булган әйбереңне интернет аша да җиткерергә була укучыларга. Чөнки билгеле бер яшьләребез нигездә алар интернетта утыра. Әгәр инде син интернетка үзеңнең әсәрләреңне грамоталы итеп куя белсәң, мөгаен укучыларга барып җитәр ул шигырьләр. Һәрхәлдә, менә әле без ниндидер бер күчеш чорында яшибез, аның авырлыгы да бар, җиңел яклары да бар. Ләкин инде зарлану инде безнең каныбызга сеңгән, зарлангач, ничектер җиңел булып куя инде. Ләкин менә үземнән әйтәм инде, әле яңа гына китап кибетенә кереп чыктым. Минем бер китабым да калмаган. Минем язганнарымны, китапларымны укучылар вакытында алып укыйлар дигән сүз бит инде бу. Менә яшьләр шигъриятенә килгәндә, яшьләр үзләре әйтәләр, менә, ну, шигърияттә тема сайлыгы бар дип әйтәләр. Гадәттә, менә, мәсәлән, күбесенчә мәхәббәт турында язалар. Сез ничек уйлыйсыз, менә сез күзәтмисезме моны ничектер теге публицистик темаларга язу кирәк дип санамыйсызмы? Беренчедән, шигърияттә, бу очракта шигърияттә тема ул һәрвакыт икенчел булырга тиеш. Чын поэзияне темаларга бүлеп карау бик үк дөрес түгел. Менә мин тагын үземнән мисал китерәм инде. Бөтен тәнкыйтьчеләр, укучылар, укытучылар минем иҗат турында сөйли башласалар, яза башласалар, иң элек менә Роберт Миңнуллин әниләр турында иң күп язучы шагыйрь дип башлыйлар. Бу миңа ошыйдыр яшьрәк чакта. Ләкин тора-бара мин уйлана башладым, минем бит шигърият әниләр турында гына түгел, ул бер кечкенә бер өлеше минем шигърияттә. Шулай килеп чыкты инде, нишлисең. Ә анда сайлый башласаң, бик күп темалар кергән. Кеше нәрсә турында уйлана, шулар турында язарга тиеш. Ә бүген инде, менә мин күзәткән кадәресе, яшьләр, әлбәттә, милли темаларны күтәрәләр бер өлеше. Ул бик табигый, чөнки бигрәк тә менә аз санлы халыклар өчен, әйтик, татарлар, башкортлар, чуашлар өчен бу һәрвакыт актуаль булды һәм әле дә актуаль дип уйлыйм мин. Чөнки шагыйрь, милли шагыйрь, әлбәттә, милли шигырьләр дә язарга тиеш һәм укучысының күңеленә шул яклап та керергә тырышырга тиеш. Ул шунсыз булмый. Ә инде шигъриятнең аның төп темалары, әлбәттә, мәхәббәт. Аннан беркая да китә алмыйсың. Ул шагыйрь кеше бит. Ул күңел, ул яшьлек, мәхәббәт, сөю. Аннан беркая да китә алмыйсың. Һәм әгәр шигъриятнең тарихын, классикларга, борынгыларга барып карасаң, һаман шул мәхәббәт. Ләкин һәркемнең үз мәхәббәте, һәр шагыйрьнең үз мәхәббәте, алар кабатланмый. Мин монда югары шигърият турында әйтәм инде, әлбәттә. Менә сезнең хәзерге шигъриятне чагыштырсак һәм сезнең сезнең буынның шигъриятен чагыштырсак инде, мәсәлән, шул әйбер күзгә бик каты чагыла, шигырьләр алар менә элек теге аңлаешлы, гади телдә дип әйтүем инде, ә хәзер еш кына шундый хәзерге заман шагыйрьләрен укысаң, аны укыганнан соң уйлап утырырга кирәк, бу Нәрсә әйтергә теләде икән соң дип теге бик катлаулы чагыштырулар эзләргә теләү күренә. Бу нәрсәдән, сез ничек уйлыйсыз? Аның һәрберсе булырга тиеш. Бигрәк тә зур шигърияттә аларның барсы да булырга тиеш. Берәүләр халык өчен яза, халык аңласын өчен, халыкка барып җитсен өчен аңлашыла, языла. Ә кайберәүләр инде ул әдәбият өчен. Кайберәүләрнең шигърияте тар бер даирә өчен кызык. Әдәбиятчы өчен, тәнкыйтьче өчен, галимнәр өчен һәм шагыйрьләрнең үзләре өчен. Менә бер генә мисал китерәм. Мин Башкортстанда тугач, Әнгам Атнабаев дигән шагыйрьне яратып үстем мин. Ул минем кумирым иде. Яшь чакта аңа ияреп шигырьләр дә күп яздым. Башкортстанда Атнабай иң популяр шагыйрь иде. Аның белән очрашу ул укучы өчен зур бәхет иде. Чөнки, беренчедән, гап-гади шигърият, ул аны гап-гади итеп, матур итеп сөйли, укучыга җиткерерлек итеп. Һәм искиткеч, менә бездә Татарстанда, мөгаен, Мөхәммәт Мәһдиев кенә, прозаик, шундый популяр булгандыр. Ә Атнабаев кебек популяр шагыйрьләр бездә булмады, башкалар гафу итсен, әлбәттә инде. Шундый феномен, гап-гади, гадилектә бөеклек. Һәм менә игътибар итәм, мин аның шигырьләрен килгәч, студент чакта сәхнәдән укый торган идем. Минем күзәтүемчә, соңгы бер 20 елда Әнгам Атнабаевның Татарстанда укый башлауларына аптырыйм. Менә мин Мөслим районында депутат чакта бик еш булдым. Анда үзешчән сәнгатьтә катнашучылар да, әдәбият белән кызыксынучылар да, мәҗлесләрдә дә Атнабай шигырьләреннән башка узмый иде. Менә монда да берничә интервьюны карадым. Яраткан шагыйрьләрегез кемнәр дип, җырчылар, шагыйрьләр. Әнгам Атнабаев диләр. Әле филармония директоры Кадим белән интервью укыдым. Менә Атнабайның китабын укып утырам әле, шигырьләрен, менә шуның яңа китабын чыгарасы иде дигән җөмлә. Ул онытылмады. Аннары тагын бер мисал китерәм. Марат Әхмәтов, безнең данлыклы министрыбыз, аның 65 яшьлек юбилеен уздырырга ярдәм иттем инде мин аңа. Мин шунда аның Атнабай шигырьләрен яратканын аңладым. Шунда сөйләү өчен аннан мин аңа бер сайлап алыйк әле, мин аңа бер шигырь тәкъдим иттем. Ә ул китаптан үзе яратканын сайлап алды. Һәм шуны укыды үзенең кунакларына. Атнабайны аңлый, ярата, яттан сөйләп йөри. Димәк, аның күңеленә кергән. Атнабай үзе күптән юк инде. Шигърияте яши, ул гади шигърият беренче караганда. Ләкин халыкның күңеленә керә торган шигырьләр. Мин үзем шундый шигырьләр яклы. Ул инде Такташ линиясе, Илдар Юзеев, Атнабай, менә шундый шагыйрьләр, мин үзем дә шулар рәтенә керәмдер дип уйлыйм. Яшь вакыттагы Гадел Кутуй түгел. Юктыр. Андый ук романтик шагыйрь була алмадым мин, дөресен генә әйткәндә. Хәзер менә шушы юнәлешкә омтылу нәрсәдән икән ул, мәсәлән, сәбәбен әйтә аласызмы? Ну, ул вакытлы күренештер дип уйлыйм мин аны. Һәрбер чор менә дулкын рәвешендә бер күтәрелә, бер төшә, ул мода дип тә әйтергә була аны. Шул чорның бер гадәти чире дисәң дә була инде куштырлаклар эчендә. Аңа бер дә гаҗәпләнмәскә кирәк. Һәрхәлдә шигърият төрле булырга тиеш, миңа калса инде. Менә сез күп, сезнең күп шигырьләрегезгә көйләр язылган инде, сез күп җырлар авторы дип әйтик. Бездә эстраданы шулай ук гел тәнкыйтьлиләр, җыен юк сүзләр язылды дип, сез нәрсә әйтер идегез менә шушы турыда? Җыр тексты ул мәгънәле, киң мәгънәле булырга тиешме, әллә тегесе дә, монысы да җырның ертыгы юкмы? Бик катлаулы. Без тәнкыйтьлиләр дибез, ләкин бервакытта да диярлек конкрет тәнкыйть юк. Начар дип кенә, әйбәт дип кенә ул аны тәнкыйтькә алырга ярамый андый әйберне. Әгәр инде син анализ ясап тәнкыйтьләргә алынгансың икән, син ал бер артистның репертуары, җырчының, анализ ясасыңмы, шигырьме ул, түгелме, әдәби яктан ничек эшләнгән. Шуңа күрә без сөйләшәбез генә болай. Ул тәнкыйть юк дәрәҗәсендә ул безнең. Профессиональ тәнкыйтьчеләр юк, җыр сәнгатендә гомумән юк дисәң дә була инде. Шуңа күрә, ләкин менә мин үземнән мисал китерәм, мин шигырь язам. Минем шигырьләремә җыр язалар. Нигездә, бер-ике генә очрак булгандыр, әйтик, үтенгәч инде җыр рәвешендә, ләкин мин аны шагыйрь буларак язам бит. Минем төп принципым җыр сүзләре, җыр шигърияте ул музыкадан башка да яшәргә тиеш. Әгәр шулай яши алса, ул вакытта инде чын мәгънәсендә, әлбәттә, җыр тексты була ала һәм халыкка хезмәт итә. Ә инде бүгенге көнгә килгәндә, әлбәттә инде, хәзер профессионал шагыйрьләр язмый дияргә дә була. Менә мин үзем дә соңгы берничә елда ничектер күңелем сүрелде. Алар арасында ничектер күренәсем килми башлады, дөресен генә әйткәндә, чөнки нәрсә дип әйтим, гарьләндерә дип, оялта дип әйтим инде. Чөнки анда башка компания. Ә мин, без диек инде, җырлар яза башлаган чорда татар җыры бөтенләй икенче иде. Ул профессионал композиторларның җырлары да, анда инде штучный җырлар иде анда. Анда массовый җырлар була да алмый иде. Чөнки исемнәрне карагыз анда, Яхин, Сара Садыйкова, Мозафаров, менә шундый зур шәхесләр. Аларга ничек начар җыр сүзләре, начар шигырь тәкъдим итәсең, алар үзләре дә кабул итми аларны. Алар бит югары профессионал дәрәҗәдә яза торган композиторлар, кешеләр. Шуңа күрә алар бергә иҗат иткән Сибгат Хәкимнәр, Мостафа Ногманнар, алар барсы да бер-берсе белән тигез дәрәҗәдәге шагыйрьләр, композиторлар иде. Шуңа да аларның язганнары мәңгелек, алар бервакытта да төшеп калмаячаклар дип уйлыйм. Вакытлыча төшеп калырга мөмкиннәр, ләкин алар яңадан кайтачаклар. Яңа чорда яңа булып яңгыраячаклар дип исәплим. Менә сез теге гарьләндерә дип әйттегез. Бу әйбер ничек тәэсир итә татар халкына? Ничек уйлыйсыз? Ну, гарьләндерә дигән әйбер ул теге үзеңне өстен куюдан түгел, ә синең шигъриятеңә шундый мөнәсәбәт булганга шулай. Шулай бит инде. Нәрсә әйтергә теләгәнегезне аңлап бетермәдем. Начар көй языла дип әйтергә телисезме? Юк, бер үк концертта әйтик, бер үк тапшыруда пүчтәк сүзле, пүчтәк көйле, пүчтәк җырчылар җырлый икән һәм син алар арасына килеп керәсең икән, син инде алар арасында, күгәрченнәр арасында ала карга кебек күренәсең башкаларга. Компания аларның бөтенләй икенче, шулай бит, бүгенге шоу-бизнеста нигездә дип әйтәм инде. Әлбәттә, кайчакта бик матур шигырьле җырлар да килеп чыга, җырчыларны әйтмим дә. Шуңа күрә инде мин алар янында ниндидер бер, ну, кирәкмәгән бер кеше кебек итеп тоясың үзеңне. Шуны әйтергә телим мин инде. Ә ни сәбәпле алай? Ничек уйлыйсыз, бу бизнеска әйләнгәнгәме бу татар җырының? Ну, әйтәләр бит инде, шоу-бизнесның үз законнары бар дип. Мин ул законнарны белмим. Беләсем дә килми. Ул инде без татарда гына түгел бит ул, ул Европада да шулай, Мәскәүне әйткәнем дә юк. Акча белән бәйләнгән җирдә ул югары сәнгать була алмый күрәсең. Менә мин шуңа әкренләп төшенә башладым. Акчага бәйләнгән, чөнки бөтенесе дә җыр, текст, Аранжировка, сәхнә, зал, тамашачы, бөтенесе бергә бәйләнеп беткән. Алай дисәң, менә әле үзгәреш җилендә менә акча төп рольне уйнады дип уйлыйм мин. Дөрес, мин анда катнашмадым, мине чакыручы да булмады. Үзем ничектер кызыксынмадым. Миңа иң беренче аның исеме ошамады. Ветер перемен, ул урыс сүзе. Татарда үзгәреш җиле дип әйтмиләр ул. Нәрсә дип инде, калька инде, урыстан тәрҗемә ителгән генә инде. Эстрадага андый килешә микән, юк микән ул, бигрәк тә җәмгыятьтә, сәясәттә шундый әйтелә торган сүз бит инде ул урыста инде. Шуңа күрә инде менә монда инде акча төп рольне уйнады дип уйлыйм мин, чөнки Эстраданы югары дәрәҗәгә күтәрер өчен, әлбәттә, күрәсең, акча. Акчасыз бер нәрсә дә эшләп булмый дигән сүз. Менә мин аны карамасам да, фикерләрне карадым анда интернетта, нидә, газета, журналларда. Югары сыйфатлы музыкантлар белән, югары бизәлештә, матур театрда, безнең затлы театрыбызда җырчыларыбыз, әлбәттә, матур күренә. Җырлар да матур тоела. Күрәсең, акчага бәйләнгән иң элек. Икенче тагын күзәтүем, без бит инде сәясәттә, икътисадта, финансларда гына Мәскәү белән бәйләнештә дип уйлыйбыз инде. Аннан беркая да китә алмыйсың. Федераль хакимият белән, ни белән, Мәскәү белән. Монда да шулай килеп чыкты. Мәскәү музыкантларыннан башка, Мәскәү режиссеры, Мәскәү художникларыннан, ниләреннән башка. Безнең эстрадабыз, эстрадабыз да беркая да бара алмый икән дигән фикер уянырга мөмкин. Беренче карашка. Шулай бит. Үзебез генә беркая да бара алмыйбыз килеп чыга. Ә инде җитдирәк әйтеп әйтсәң, ул чынлап та менә татар эстрадасын дөньяга чыгару турында сүз бара бит инде. Бик югары сүзләр әйттеләр инде анда. Татар эстрадасын бер вакытта да дөнья күләменә чыгарып булмый. Беренчедән, ул шулкадәр зур катлам, аны бер юлы, мин уйлыйм, бер җырчы чыгарырга мөмкин. Татар эстрадасыннан, әйтик, Европага, дөнья күләменә бер җырчы чыгарырга мөмкин. Безнең мисаллар бар, инде опера сәнгатендә, әйтик, Шаһимуратова, тагын берничә кеше, бию сәнгатендә, Нуриев, да башкалар. Берәм-берәм генә чыгарырга мөмкин. Ә гомум 25 җырчы бер вакытта да чыга алмый. Анда бит Евровидениедә безнең Дина Гарипова чыкты. Ну, татарча дип әйтик инде, безнең татарлар исеменнән дисәң була инде. Татар җырын да җырлады бит инде. Ә болай гомум бер бөтенлеген бергә чыгып булмый, ул мөмкин эш түгел. Ул башка сәнгатьтә дә шулай, ә башка халыкларныкында да шулай. Мәсәлән, кемнең ишеткәне бар, әйтик, казах эстрадасы дөньяга чыккан икән, яисә кытай эстрадасы дөньяга чыккан. Ул фәкать штучный гына чыгарырга мөмкин. Шуңа күрә андый зур максат бәлки куярга да кирәкмидер. Ул безнең сәнгатебез бит үзебезнең халкыбызга хезмәт итәргә тиеш иң элек. Югары дәрәҗәдә. Аның максаты да шулай булырга тиеш. Ә инде аерым җырчылар рәхим итсеннәр, аларга әгәр булдыра икән, әгәр ниндидер бер өмет бар икән, аларга финанс ягыннан да ярдәм итәргә кирәк, мөмкинлекләре булса инде. Менә сез әйттегез бит инде, теге ниндидер түбән эшләнелгән дип әйтик инде, түбән зәвыклы шигырьләр, ул менә халыкка ничек тәэсир итә, тамашачыга ул теге татар теленнән, татардан биздермиме, әллә җырның ертыгы юкмы? Рәмис, беләсеңме, безнең халык кызык бит ул. Халык нәрсәгә күнегә, шуны тыңлый. Ул аны уйламый да. Кара әле, шундый сүзләр җырлый дип. Ул аны тыңлый гына. Аңа ул аны анализ да ясамый ул аңа. Ул бит концертка да әйбәт җыр тыңлар өчен бармый бит ул анда. Концертка. Беренчедән ул, әйтик, Салаватка бара, исемгә бара. Кара, аның концерты бар икән дип бара. Ул аны ярата, ләкин анализ ясамый ул аңа. Менә фәлән җырчы әйбәт булды, төгән әйбәт булды дип. Халык күнегә шуңа. Радионы да бит өйдә ачып куясың, ул сөйләп тора, җырлап тора. Син аны тыңлаган да кебек, тыңламаган да кебек, нинди бер фон гына ул. Шуңа күрә аның халыкның күпчелеге, әлбәттә, төрлесе бар инде. Минем кебек тәнкыйтьләүчесе дә бар, тәнкыйди карашлысы да бар. Ә халыкка ул ярый, кемнеңдер тавышы ишетелә, татарча җырлый, ансына да канәгать, рәхмәт. Менә шул. Роберт Мөгаллимович, сезнең менә теге Каеннар арасында дигән җырыгызны да бит инде бик тәнкыйть иттеләр. Ничек инде ул каенны кочкан дип, сез үзегез ничек карыйсыз, менә нинди тәнкыйтьне сез кабул итәсез һәм менә ул тәнкыйтьчеләр кире үз фикерләреннән кайттылармы хәзер? Мин төгәлен әйтә алмыйм. Мине аларның тәнкыйте башта, әлбәттә, кызыксындыра, соңыннан кызыксындырмый башлый, чөнки профессиональ дәрәҗәдә образлы язылган шигырь не тәнкыйтьләү бездә модада. Ә теге пүчтәк, бер нәрсәгә ярамаган шигырь сүзләрен, көйләрен тәнкыйтьләмиләр бездә, алар шул көе үтеп кенә китә. Ә бу, бу образ, Шигъри образ, хәтта мин уйлап тапкан образ да түгел, ул Есенинда да бар, икенчерәк төрле әйтелгән, башка шагыйрьләрдә дә бар. Классик бит, каен бит инде ул. Аннан беркая да китә алмыйсың. Минем авылым каеннар арасында утыра икән, мин чыршы турында яза алмыйм бит, каен турында язам, әлбәттә. Миңа калса, бик матур образ, ничек инде. Каенны кочу ул бит, мин бит инде яздым да инде бер эпиграмма бер абзыйга. Аннан көлеп кенә кемгә миңа сылу бер кыз булып күренә, ә сиңа утын агачы дип. Кем ничек кабул итә андый әйберләрне ул. Шуңа күрә мин аңа бик игътибар итмим. Тагын бер минем җырымны тәнкыйтьләделәр. Ул инде әнкәйләргә дә багышланган, кайтабыз да китәбез шул дип. Кайтабыз да китәбез, әни янына кайтабыз, ләкин нишлисең, менә китәргә кирәк, кайтабыз да китәбез дип. Ләкин мине яклап чыгучы Римзил Вәлиев булды. Менә китүне тәнкыйтьләп язды халык инде, Кызыл таң газетында язылган иде. Ә Римзил әйбәт тотып алган. Бу бит халыкның фаҗигасе, кайтабыз да китәбез ул. Шуңа мәҗбүр, шунсыз була алмый. Мин аны тотып алганмын шуны. Миңа калса, әйбәт образ миңа калса. Шулай бит. Менә бераз читкәрәк китсәк, менә татар телен өйрәнүгә менә хәзер шундый бер тулы бер катлам яшьләр барлыкка килде. Алар татарча белми, татарча укымый, әмма үзләрен татар дип саный һәм татар теленә, татарга кагылышлы чараларда бик актив катнаша. Сез ничек уйлыйсыз, менә бу кешеләр Кайчан да булса алар телне өйрәнәчәкме, әллә алар туган телләре рус теле булу сәбәпле, без теге шундый шартлатлар кебек үзебезне белә, әмма тел икенчел булган халыкка әйләнәчәкбезме? Минем ул турыда уйланганым бар. Чынлап та, менә синең соравыңда җавап та бар. Чөнки әгәр инде ул яшьләр бүген татарчаны өйрәнмәгән икән, алар инде иртәгә өйрәнмәячәкләр. Минем иманым камил, чөнки аларга шулай рәхәт. Ләкин аларның күңелендә татарлык бар икән, ул инде кала, бу инде икенче менталитеты булган икенче буын татарлар булачаклар. Алар безнең буынга да ошамаган булачак, бездән алдагы буынга да. Күрәсең, андый үзгәрешләр дә кирәк. Минем тагын бер күзәтүем бар. Нәрсә генә булса да, урыс телле татарлар эштә дә, иҗатта да, барыбер карьера мәсьәләсендә дә алар өлгеррәк, аларга юллар ачыграк дип исәплим. Минем күзәтүемчә инде. Ул күзәтүләр бик күп. Чынлап та, безгә бер әйберне онытмаска кирәк. Татар ике телне дә әйбәт белергә тиеш. Урыс телен дә, татар телен дә. Шунсыз аның киләчәге юк дип исәплим. Сез ничек уйлыйсыз, менә кеше татар телен өйрәнсен өчен, менә кемдер әйтә, мәктәп өйрәтергә тиеш, кемдер әйтә, гаилә булырга тиеш. Нәрсә төп нигез булып тора, менә ничек уйлыйсыз үзегездән чыгып, мәсәлән, нәрсә иң мөһиме? Мәктәпме, гаиләме, башкасымы? Ул сорау дөрес түгел, нигездән. Чөнки һәрберсе бурычлы, һәрберсе мәҗбүри дә түгел. Менә безнең халык рәхәт яшәргә өйрәнгән. Аңа ничек рәхәт, шулай яши. Әгәр дә инде аның баласы урысча тәрбияләнеп, урысча укып, әйбәт эшкә урнашса, аның татарлыгын оныта, аңа кирәкми дә. Чөнки башкалар янында аның улы, кызы менә шундый дәрәҗәләргә ирешергә тиеш. Ләкин арада, әлбәттә, икенче төрлеләре дә бар. Сиңа карьерага ирешергә тиеш икән, ләкин син татар булып калырга тиеш. Бу инде, әлбәттә, нәселдән килә, гаиләдән, син әйткән гаиләдән килә. Ләкин гаиләдә ул, менә бит безнең гаиләнең дә трагедиясе нәрсә? Безнең күбебез әби-бабай белән үсми бит. Буыннар чылбыры өзелә кайдадыр. Әгәр инде әбисез, бабайсыз үскән балалар, алар инде барыбер традицияләрне өзеп калдыралар. Кәлтә еланы сымак өзелә-өзә, ну, ракета белән чагыштырганда була инде. Бөтенесе артта кала, киселә, өзелә, бернәрсә дә калмый. Аларга инде, әлбәттә, татарлык мәҗбүри түгел. Татар бит ул бик күп төрле. Алар шулкадәр бер-берсенә ошамаганнар. Менә инде кайсы мисалны китерсәң дә дөрес була. Мәсәлән, без бик нык пропагандалыйбыз инде Америкада, Австралиядә, кайсыдыр илләрдә яшәгән бер-ике йөз татарны мисал итеп китерергә яратабыз. Менә алар телләрен онытмыйлар, Менә татарча туган телне җырлыйлар, калфак киеп йөриләр, өчпочмак пешереп ашыйлар дип. Ул бит формаль якта гына, монысы аның фасад кына. Ул телевизордан күрсәтер өчен кирәк. Татарларым дигән тапшыруда бик әйбәт ул Минем халкым дигәндә күрсәтергә бик матур. Мин яратып карыйм әле һәм югары сыйфатлы итеп эшләнгәннәр алар, нормальный. Башка татарлар да күрсен өчен. Менә бит алар да шулай. Ул бер мисал, бер тәрбия, бер үрнәк. Ул бик әйбәт. Ләкин бит татарның язмышын алар хәл итми. Татарның язмышын Татарстанда һәм Башкортстанда һәм күрше-тирәдәге Чуаш, Самара, Удмуртия, тагын берничә өлкәдә хәл итәләр язмышын. Менә үзебездә хәл ителсә, татар яшәячәк. Ә читтәгеләргә бернинди ышаныч та юк. Алар алар ностальгия белән генә татарлыкларын саклап калалар. Ностальгия, сагыну, теге нәселдән килә торган, каннан килә торган сагыну гына аларның. Ә алар башка дөнья белән яшиләр. Алар бергә очрашканда гына шулай матур итеп татарча бәйрәм итәләр. Ә аларның һәрберсенең үз язмышы, үз эше. Анда алар башка халыклар белән эшлиләр, анда бөтенләй анда йотылалар. Шулай бит инде. Аларның үз ниләре, кимчелекләре бар һәм әйбәт яклары. Менә әле бу буын татарча сөйләшә, ярый, ә аларның балалары, алар үзләре үк әйтә, менә безнең шулай шул инде балаларыбыз, оныкларыбыз сөйләшми шул инде. Ну нишләтәсең? Шуңа күрә иң элек үзебезнең, әгәр безнең Татарстан ның дәүләтчелеге бар икән, аның ике дәүләт теле бар икән, һичшиксез аны без төрле юллар белән эшләргә тиешбез. Һәркемнең үз бурычы, җаваплы кешеләре бар аның һәрбер. Менә синең белән мин дә җаваплы. Һәрберебез үз урынында нәрсәдер эшләсә, ул әлегә шушылай барса да, ул канәгать булырга кирәк инде, башкача аның Ходы юктыр, күрәсең. Нәрсә эшләргә кирәк дигән әзер рецептлар юк инде. Ул бервакытта да була алмаячак. Ул язмыш дигән әйбер, менә халыкның үз язмышы бар. Менә әгәр дә Казан алынганнан соң аның еллап, гасырлап күз алдына китерсәң аның тормышын, ул бит инде бик нык фаҗигале чаклары да булган. Без бүгенгә килеп җиткәнбез, Ләкин бит бүген дә коточкыч безнең файдага булмаган процесслар бара. Без аларның күбесен күрәбез, күбесен күрмибез, әле сизеп тә бетермибез. Болай гына бит без менә барса да әйбәт дияргә яратабыз бит. Җитәкчеләр дә шулай ди. Ул инде исәнмесез, хөрмәтле иртә дип әйтсәләр, инде ул үзен татарча беләм дип хис итә бит инде. Менә безнең Казанда да Берничә нокта бар Казанда, татарча сөйләшә торган, татар тормышы белән яши торган һәм, гомумән, үзеңне татар итеп хис итә торган берничә урын бар. Ул театр, Идел-Пресс, тагын кайда берничә татар гимназияләре. Һәм шуннан башка башка юк, башка җирдә татар рухы да юк хәтта. Шуңа күрә инде бик үк мактанмаска да кирәк. Ул мактану гомумән начар әйбер. Беренчедән, башка халыкларның ачуы килә, күршеләрнең ачуы килә. Әзрәк тыйнаграк та булырга кирәк. Ул үз-үзеңнең дәрәҗәңне белергә кирәк, әлбәттә. Ләкин инде ах-ух килеп мактану ул татарга килешә торган эш түгел дип исәплим мин. Кешене бит инде хәзерге вакытта теге пиар итә дип, заманы шундый, кеше шуңа да бөтен юнәлештә дә шул бик зур ни бирелә, әһәмият бирелә дип үзегез беләсез. Ну, ул әйбер бар, әлбәттә, ләкин аның да чамасы булырга тиеш. Аны грамоталы итеп, башка күршеләр дә сокланып ах итәрлек итеп эшләргә кирәк. Менә башкаларның ачуын китереп, көнләштерерлек итеп эшләмәскә кирәк аны. Ә монда инде Әлбәттә, бөтен яктан да грамоталы ул. Газета-журналларга да кагыла, телевидение дә кагыла. Менә мин бер генә мисал әйтәм. Безнең файдага булмаган бик күп мәкаләләр, әйтик, ниләр, процесслар бара. Әйтик, соңгы вакытта гына яңа концепция, яңа милләт турында сүзләр бара бит инде. Мәкаләләр чыга, интернетта да бар. Менә синең белән мине моннан соң урыс татар дип йөртә башлаячаклар. Урыс чувашы анда не русский татарин. Мәкалә языла, анда инде комментарийлар белән бераз сөйләшеп ала, шуның белән бетә. Безнең Татарстанда шуңа җавап бирерлек журналистлар, политологлар да юк. Мин федераль газета журналларын әйтәм, телевидениене әйтәм. Аларның бит һәрберсенә җавап бирергә кирәк, вакытында җавап бирә. Алар җыела, ул проблемалар. Ә дәшмәгәч, әһә, болар риза икән шуңа, монысын йоттылар, тагын башка әйбер уйлап табарга кирәк дип уйлыйлар алар инде. Шуңа күрә үзебездә дә кадрлар бик көчле булырга тиеш безнең. Кызганычка каршы, алар күп түгел. Менә безнең теге халыкның сыйфатлары, сез әйттегез инде, мактану дип, шуңа күрә менә безнең халыкның сыйфатларының берсе дип әйтелә бит инде теге гел ул мәзәкне китерәләр, анда татарлар тәмугта бер-берсен тартып төшерәләр дип. Сез ничек уйлыйсыз, менә татарны характерлаган нинди тагын сыйфатларны атар идегез? Атар, атый алыр идегез? Ул инде башка халыкларда да шул. Мин бит башкаларын да беләм. Башкортлар, чувашларда да, ул язучылар арасында да инде. Язучылар союзлары таркалып бетте, үзара сугышалар, нитәләр, көрәшәләр, нәрсәдер беләндер, ни өчендер, кемгә каршыдыр, анысын беркем дә белми. Ләкин татарның аның ана шул тырышлыгы, эшчәнлеге безне гасырлар буе исән калырга һәм яшәргә өйрәткән сыйфатлар бар ул, әлбәттә. Эшли торган кеше, тәртипле кеше, уңган кеше, әгәр аңа аяк чалмасалар, эшләмәскә бөтен сәбәпләр булмаса, ул ерып чыга. Һәм шунысы кызык, безнең татар башка җирдә күбрәк калкып чыга, үзен күрсәтә ала, башка өлкәләрдә. Ул Мәскәү булсын, башка өлкәләрдә булсын. Менә игътибар итсәң, анда күрәсең конкуренция, анда башкалар белән конкуренция аркасында микән ул? Татарлар белән татарлар арасында түгел, ә башка халыклар белән. Ул инде анда үзен иркен хис итә һәм үзенең теләгенә, максатына ирешә нишләптер. Шулай булырга кирәк диеп атала бу. Бу күптән инде язылган шигырь, бер 15 ел элек. Ул чорда да бик актуаль иде ул бу җәмгыятьтә. Менә әле укып карадым килгәндә. Бүген дә бик актуаль. Безнең җәмгыятькә бик туры килә торган бер шигырь. Үзең бәя бирерсең соңыннан. Инде беләм, бу тормышта усал булырга кирәк. Хәтта иң усалларга да мисал булырга кирәк. Тыйнакларга көн юк бездә, әрсез булырга кирәк. Чукынып китсен дөньясы, гамьсез булырга кирәк. Мөлаемлек кирәк түгел, кырыс булырга кирәк. Нечкә күңел белән авыр, корыч булырга кирәк. Моңлыларга яшәү кыен, моңсыз булырга кирәк. Тизрәк баеп калыр өчен комсыз булырга кирәк. Бакыр булсаң да мөнбәрдә алтын булырга кирәк. Безнең халык ышана ул, болтун булырга кирәк. Кеше төсле яшим дисәң, карак булырга кирәк. Кирәк, ләкин азрак кына саграк булырга кирәк. Гомумән, шәп кешеләрдән ерак булырга кирәк. Иң әйбәте бу дөньяда дурак булырга кирәк. Ә мин дурак була алмадым. Бик аңлыйм, бик тә кирәк. Ләкин дурак булыр өчен баш җитми, акыл кимрәк. Мин Тукай була алмадым, бик яшьли үләлмәдем. Ватанымны вә халкымны даннарга күмәлмәдем. Мин Тукай була алмадым, Туфан да була алмадым. Туфан сөргенгә сөрелгән, мин анда була алмадым. Мин Тукай була алмадым, Такташ та була алмадым. Хәтта лауреат билгесен таккач та була алмадым. Мин Тукай була алмадым. Җәлил дә була алмадым. Батырлык мәсьәләсендә әллә ни кыра алмадым. Белмим, нишләр идем икән мин алар урынында. Роберт Миңнуллин булу да бик авыр әле монда.